Быелгы милләт җыены ул инде бик зур чара алдыннан уздырыла бит. Алда безне бөтен Россия халык санын исәпкә алу чарасы да көтә. Менә сез бу юлы җыенга ниндирәк уйлар белән килдегез? Беләсем, чынлап та менә бу милләт җыены быелгысының аеруча актуаль. Менә сез әйтеп киткәнчә, чынлап та бөтен халык санын алу алдыннан бу кирәк иде. Без моны көттек, менә шушы җыен булырга тиеш, халык үз сүзен бергә җыелып әйтергә тиеш. Чөнки монда бер Казанда яшәүче, Татарстанда яшәүче кешеләргә түгел, бөтен Россиядән, бөтен төбәкләрдән безнең милләтпәрвәр егетләр җыела, егетләр, кызлар җыела һәм һәрбер төбәктә дә үзенең проблемасы бар. Һәр төбәкнең дә үзендә бүгенге көндә сер түгел, татарлар арасында бүлгәләнеш бара. Инде яңа төрле бер-берсенә татар оешмалары арта бара, бер-берсенә белән аралашмый торган оешмалар оештыралар. Аннан соң бер милләтне берничә төркемгә бүлү сәясәте бүгенге көндә дә бара. Мисал өчен безнең Ульяновск өлкәсендә генә менә безнең мишәр татарлар дип әйтсәләр дә, мишәр без дип әйтеп язылыбыз дигән андый йөрүче юк. Әмма ләкин бездә болгар хәрәкәте бар. Менә болгар хәрәкәте без татар түгел, без болгарлар дип язылып дип төрле листовкалар тараталар, баннерлар чыгаралар. Шуңа күрә мин һәр вакытта әйтәм, без тарихыбызны белергә тиеш. Biz болгар бабаларыбызның тарихын, ул дәүләтне белергә тиеш. Әмма ләкин бүгенге вазгыятьтә, бүгенге хәлдә, бүгенге Россиядә без татарлар бүленергә тиеш түгел. Типтәрдә, мишәрдә, Казан, Сибир татар бүленергә тиеш. Бердәм милләт булып язарга тиеш. Безнең сәясәтебез менә үзебезнең вазгыять, үзенең Ульяновскка без шуны алып барабыз да. Менә инде бит элек-электән борынгы бабаларыбыз, әбиләребез әйтеп калдырган шуны матур әйтемнәр: аерылганны ае ашар, бүленгәнне бүре ашар. Куе урманда ялгыз нәзик агачны да җил сындыра алмый. Менә шуларны безгә уйларга кирәк. Бабалар бит аны зрәдә юктан әйтмәгәннәр. Теге уйлап чыгарып сүз булсын ичеңне. Ниндер гыйбрәт алыр өчен безгә уйланырга калдырганнар. Менә бу мәкаләләрне уйлап карасаң, алар бүген бик каты актуаль яңгырый торган нәрсәләр. Шуңа күрә бүгенге вазгыятьтә безгә һич кенә бүленергә ярамый. Көчле кеше, көчле халык белән һәр халык тастанлаша. Әгәр дә без бердәм күп милләтле дәүләттә бердәм татар булып яшәсәк, бердәм милләт булып яшәсәк, ул Россиягә да көчле дәүләт икәнен күрсәтәчәк. Чөнки менә күп милләтле СССР 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышы күрсәтте бердәмлекнең, бергәлекнең нинди булганын, нинди чакта гына җиңеп чыгып була дип. Әгәр дә без ул вакытта да таргалашып, бүлгәләнешеп беткән булсак, без бәлкем җиңеп тә чыга алмаулырык. Бары тик бердәмлек кенә. Шуңа күрә мин бүген әйтәс килгән сүзем дә шул. Бердәм булып яшәргә кирәк безгә. Бүлгәләнергә түгел. Киресенчә, дошманнарга үч итеп, матур итеп яшәргә кирәк.